Ул саяхындай гына бұл музыка құралы дөньяның әллә күпме моң тавыштарын гыйдырган үзенә. Бына музыкант уны авызына килтереп терәй һәм ирендәре менән кымтып ала. Гадәттә уң кулының хуп бармагы менән урталагы озынса корыс телгә сиртә башлай. Шул секундта устаның кудраты менән йөрәкләрнең иң нескә кылдарына кагылып, бик тәсирле һәм сагыу моң тарала. Кешелек тарихының алыс-алыстагы борынгы дәверләренең шаһиты бул уен коралы кумыз сал буаттарды безнең бүгенге космос дәверенә тоташтырып тора кумыз сыңы, кумыз моңдары. Моң да, хагыш та, йөрәк түрләреннән сыккан дәрт, илһам, табигатьтәге күп төрле тавыш һәм хәрәкәттәр, киң далала сапкан ат тояктарының тыпырдавы, үлән кыштырдавы, кош хайравы, кояш нурлары, һәммәһе бар кумыз сыңында. Халык музыка коралларында кумыз күп яктары һәм күп сифаттары менән уникаль күренеште билдәләй. Беренчедән, без уны хаклы рәвештә борынгы башкорт музыка коралы дип атайбыз. Башкортлар уны үз тарихында 1000 еллыктар буе хаклап алып килгән, камилләштергән, уның серле тембрына яраштырып көйләр сыгарган. Бұл көйләр элекке авыр тормышта күпме буын катын-кызларның күңелен юаткан, уларның тын гына һәм моң гына йырлаткан һәм биеткән. Бүген килеп, ул саяхындай гына бұл корал зур сәхнәләргә сыгып, меңәрләгән музыка һөючеләрнең диққатын һәм мөхәббәтен яуланы. Курай, думбра, тальян гармун, мандолина, скрипка менән янәш халыктың иң мөһим музыка коралларының беренә әйләнде. Хәзер шуны әйтәйек, үзләренең тәрәндәге тамырлары менән кумызга кардәш инструменттар безгә якын һәм алыс яктарда тагыла әллә нисәмә халыктар арасында билдәле. Башкорт кумызына охшаш музыка кораллары асылда Европа менән Азияның икһез-сикһез киңлекләрендә таралып ултырган һәм хатта Латин Америка илләрендә яшәгән халыктарда бар. Бұл инструменттың тарихына килгәндә, бездә әүвәл-әүвәлдән уның берничә төре яшәй. Агас кумыз, һөяк кумыз, тимер кумыз. Уларның агастан эшләнгәне безнең заманда бик кирәк осрай. Кумызның халык арасында үзенең бынамын дигән һәвәскәр осталары бик күп. Шул вакытта уның зур осталары үсеп чыкты. Бүген көндә башкорт кумызының данын өр-яңы, әйтергә кирәк, профессиональ кимәлгә күтәрүче энтузиастларыбызның береһе, башкорт АССРның аткаланган культура хезмәтчесе, баянчы һәм кумызчы Роберт Заһретдинов. Бұл останың эшмәкәрлеге уга айрым тукталып үтүгә лайык. Роберт Абдрахман улы Заһретдиновтың иҗат юлы менән танышыр алдынан кумызда ул башкарган көйләрнең репертуарына игътибар итәйек. Кумызчы музыканттың үз өстендә күп елдар алһыз-ялһыз эшләү хезмәте буларак үзенчәлекле концерт программаһы барлыкка килде. Уның нигезен башкорт халык көйләре тәшкил итә. Шуннан тыш янә бүтән халыктарның мелодика яһәтеннән кумыз тавышына якын торган көйләре, республикабыз композиторларының әсәрләре индерелгән. Бuna башкорт халкының атаклы Салават маршы. Безнең һәммәбезгә лә күптән таныш һәм кадерле бул көй. Уны концертларда баянчылар башкаруында күпме тапкырлар илһамланып тыңлаганыбыз бар.
Bir караһаң, ябай гына һымак бул әсәргә күпме дәрт, көз, халыктың рухи энергияһы һалынган, кумыз башкаруында ул тагыла дәртлерәк, тагыла моңлырак, аһәңлерәк яңгырай. Башкорт халкының сал буаттар төпкеленән безгә килеп җиткән мәшһүр көйләренең береһе Кара юрга. Бында бөтәһеннән дә бигрәк дала өстенән сабып барусы һыбайлы образы. Бүтән бер генә инструментала булмаганса, осталык белән тасвирланусы, ысынлап та тупыр-тупыр килгән ат тояктарының тавышы тыңлаусыны таң калдыра. Ие, кумыз тавышы өчен генә сыгарылган тиерһең был көйдө. Роберт Заһретдинов башкаруында Яландарда Һаван Тургай дигән музыкаль картина бик үзенчәлекле. Сыңрау торна, Бөрьян кызлары, Карабай, Хатирә, Мөглифә, Кәкүк һымак башкорт халык көйләре ниндәй илһамлы, серле, моңлы яңгырай. Хәзер Яландарда Һаван Тургай дигән музыкаль картинаны тыңлаек.
Кумузчы Роберт Заһретдинов бирдәй осталык менән рус, татар, кыргыз, монгол халыкларының көйләрен гаҗәп матур итеп башкара. Бuna татар халык көе Әпипә. Хәзер Роберт Заһретдинов башкаруында башкорт халык көе Хатирә яңгырай. Кумыз әлбәттә иңелек үзаллы музыка коралы буларак әһәмият казана. Һәм шу ягы белән уның перспективаһы аерылса кыйммәтле. Ләкин буны әле генә күреп үтүегезчә, кумыз баян белән бергә шулай ук бик матур ишетелә. Миңа кумызчы Роберт Заһретдиновтың яшь баянчысы, уның үзенең укучысы Альфред Мырзагалиев менән бергә халык алдында сыгыш яһауларын күрергә туры килде. Бу ике музыканттың халык көйләрен, композиторлар әсәрләрен бик эффектлы башкаруы минең әллә күз алдымда. Һәм бүген дә буны шуны күреп үттегез. Бу ике музыкант бүген тагыла бер көй, монгол халык көе, Батша атын башкара.
Бұнығы біздің данлықлы кавалеристар күйі, ел ерәнім, СССРдың халық артисі Захир Исмағилов музыкаға. Құмыз бізді қадір сын мағынасында яңыру дәуірін кесірі. Келесекте ол халық музыка құралдарының башқа түрдері хымақ оркестрдала орналасақ. Башқұрт құмызының бұл яңыру көрініші, оның үр яңы түрдерінің барлыққа келуі, Роберт Захретдиновтың көп яқлы тыңғығыз ішсәнлігі менен бәйлі. Профессиясы бойынша ол педагог, музыкант, Үфі сәнғат училищеһен, Свердловск дәүләт педагогия институтының музыка факультетін тамамлап, көп елдардан берлі Үфінің икенче ханлы музыка педагогия училищеһендә укыта. Роберт Абдрахманович, һез нисек құмызсы булып киттегез? Бәләкәй сакта минең әсәем агас тимер құмызларда уйнай торгайны. Дөресен әйткәндә, әсәемдән өйрәндем. Құмыз уйнарга һәм эшләргә. Роберт Захретдинов ушы кескәй сагынан халыктың музыка коралында халык музыкаһына мөхәббәт менән үсә. Азак баянчылар курсын тамамлай. Шуннан һуң үзенең эшен педагогикага, музыкага арнай. Һуңгы 25 ел эчендә ул баянчы һәм кумылчы буларак 1000дән артык концерт бирде. Уның башкаруында Құмыз моңына, Башкортстандан тыш Мәскәү, шулай ук күп кенә тугандаш республикаларның тамашачылары кул сапты. Алтын атлы Һыбайлы, Ай тотылган төндә, Сәскә ат минең Башкортстаным дигән художестволы һәм документаль фильмнарны Құмыз тавышы менән бидәүселә Роберт Захретдинов. 2000 елда Мәскәүнең Мелодия фирмаһы уның Құмыз моңдарын айрым пластинка итеп сыгарды. Хәзер озак уйнаусы яңы грамм пластинка әзерләнде. 2004 елның көзге айдарында баш калала СССРның Бөтә Союз халык казанышлары күргәзмәһендә Совет культураһы павильонының милли музыка инструменттары, художестволы үзешмәкәрлек коллективтары өчен халык һәм сәхнә костюмнарының күргәзмәһе булып үтте. Бұл күргәзмәлә башкорт музыка коралдары осталары Вәкил Шыгаепов һәм Роберт Захретдинов катнашты. Күргәзмәлә улар үзләренең курайзы һәм кумызны реконструкциялау һәм артабан камилләштерүләре турасында һөйләнделәр. Үзләре яһаган инструментларда уйнап күрһәттеләр. Роберт Захретдинов унда 8 тавышлы, 13 тавышлы кумызлар һәм тромбон кумыз яһап баргайны. Бұл хакта ВДНХ СССР журналының 2004 елгы
10 номерында хабар ителде. Советская культура газетаһында кумыз эшләү остаһының фотографияһы басылып сыкты. Бындай материалдар хәзер республика газеталарында күп кенә басылды. Роберт Заһретдинов хәзер безнең кумызчылар, музыканттар арасында халыктың бик яратып тыңлаган популяр музыкант булып yetişti. Кайһы яктарга гына таралманы ул эшләгән кумызлар. Мәскәүдә Глинка исемендәге музыка коралдары музеенда Роберт Заһретдиновтың 8 тавышлы кумызы хаклана. Башкортстандың төрле кала һәм районнарында, тугандаш республикаларда ул бүләк иткән йөзәрләгән кумызлар төрле сәхнәләрдә яңгырай хәзер. Мин үзем мәсәлән Курган өлкәһенең Сафакүл районы Бакай авылы башкорт фольклор ансамбленә Роберт Абдрахмановичтың бүләген, ул эшләгән кумызны тапшырдым. Ләкин бул гына әле халыктың кумызга булган ихтияҗын канәгатьләндереп бетә алмай әлбәттә. Чөнки кызыксынучылар бик күп. Шуны исәпкә алып Заһретдинов бул инструментты күпләп yetişтерү мәсьәләһен күтәрде һәм ул хәл ителде. Кумыз тарихында беренче мәртәбә бул инструмент бездә завод шартларында yetişтерелә башлана. Тиздән уны Өфе магазиннарының культура товарлары бүлектәрендә һатып алырга мөмкин булачак. Кумызның яңа төрләрен иҗат итү өлкәһендәге Заһретдиновтың иң зур казанышы ул әлбәттә тромбон кумыз. Роберт Абдрахманович ошо инструмент башкаларынан кайһы яктары белән аерыла. Минең белүемчә, тромбон кумыз әле дөньяда булганы юк иде. Шулай бит? Бұл кумыздар бер тавыштан тора. Уныс кумызды алыштыра. Бұл тромбон кумыз. Унда уныс тональны тавыш ишетеләсәк. Яңа кумыз, әле монда яңа өйрәнә башланым. Уникаль музыкаль инструмент. Бұл әлбәттә гаҗәп күренеш, 13 тавышлы тромбон кумыздың барлыкка килүе. Тагыла шуны әйтеп үтәһе килә. 2002 елда Өфлә кумызда уйнау алымдарын аңлатусы кечкенә кулланма басылып сыкты. Ул магазиннарда һатып алучыларга кумыз менән бергә биреләчәк. Хәзер бына Роберт Заһретдинов һәм фольклорчы, музыка белгече Хәмзә Ихтисамов ошо инструментта уйнаудың методик нигезләрен эшләнеләр. Бына минең алдымда кумызда уйнау мәктәбе дигән уку әсбабының план проспекты. Бындай уку әсбабы беренче тапкыр иҗат ителә. Уны буйымга ашыру һич шиксез республикала яхшы әзерлекле кумызчы музыканттар кадрдарын тәрбияләүдә мөһим роль уйнаячак. Курай, думбра, кумыз был борынгы халык инструменттары ушындай осталарыбызның тырышлыгы менән хәзер башкорт музыка культураһында һәр кайһы үзенең кабатланмас урынын ала. Роберт Абдрахман улы Заһретдиновтың педагогик һәм культура эшмәкәрлеге безнең бүгенге рухи тормышыбызның күркәм бер бизәгенә һәм шатлыгына әйләнде. Уның бұл хезмәтен республикабыз хөкүмәте, музыка җәмәгатьчелеге югары баһаланы. Бик күп оешмалар, учреждениялар, вуздар, мәктәптәр тарафынан уга тапшырылган мактау грамоталары шул хакта һөйләй. Роберт Заһретдиновка РСФСРның мәгариф отличнигы, Башсырдың атказанган культура работнигы дигән исемдәр бирелде. Ул халык иҗады ынйылары дигән беренче Башкортстан Республика фестивалендә лауреат исемен яуланы. Кумылчы музыкант Башкортстан күләмендәге бик күп җаваплы концертларда зур уңыш менән чыгыш яһаны. Уның иҗады туктаусыз үсә, яңынан яңа төстәр һәм буяулар менән байыга бара.
башкорт кумызын өр-яңы кимәлгә күтәреп, бөтә союз аренаһына алып сыгу менән ул халкыбызның ихтирамын, хөрмәтен, мөхәббәтен яуланы. Тынгыһыз эшмәкәрлегендә Роберт Абдрахмановичка без киләчәктә яңы уңышлар теләйек. Тапшыруыбызның азагында Роберт Заһретдинов башкаруында тагыла бер халык көен, башкорт халык көе Кәкүкте тыңлайык.